нәрсе жоқ бізде, су жоқ. Ол суға енді қазір бітті. Қане сол су бізге? Әйбәт су. Әйбәт суымыз бар ие. Завод іздерді. Мен 7 депутатта болдым. Міне біріншісі. Рима Ратникова. Оннары соң Марат Бариев, Андреева. Onları son İldar Gilmuddinov. Bu hatını bulay bilmişsin de bitkeniga ko'rganiga. O piramida. Bu sikka kelib. Mine bir necha deputat bilan uchrashdim. Bizning avulda suv yo'q shu barvada deb. Yo'q, men shunda bo'lmadim da. Bu Bektav rayoni Timofeevka posyologi, shu barva avuli. Bo'lmadingiz? Yo'q. Mobilniy gruppaga kelgan boshlar bizning bitta rayon bo'yicha jiri avtobuslar, shunda bizning mening bar masalanida yordamchi ul nakazlarni jibdirdilar. Ular shu nakazga balki yozirga может. Gilmudinov qanda mana nakaz bizning avulga suv buldirga deb, buldirga deb. Bu su проблемасы ул bir нидәгенә түгел, ул проблема зур проблема. Шүпрәлләр шул проблема, Верхний Сулында шул проблема. Күбрәннәрдә бар ул безнең. Менә хәзер Шишип буламы соң сезнең? Зачем? Шишип буламы дип республика шөгыльләнә бит. Безнең республиканың программасы бар. Зачем? Республика ул программа белән шөгыльләнә. Проектларны эшләр кай җирдә уже, кайбер җирдә уже менә Шүпрәлдә кертелмә ташалар. Суны шул мәсәлән Убия авылларында проектларны эшләтеп, быел эшләтеп бетереп, 2 елга кертергә маташалар суларны.